Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студия Далина Валиева, исәнмесез? Үзенчәлекле бәйрәм шәһәрдә республика президенты катнашында машина төзүчеләр көнен билгеләп үттеләр. Тукталыш бар, автобуслар юк. 50-нче комплекста эшләүчеләр тукталыш пунктыннан китә алмавы назарлана. Инвалид коляскаларын еллар буе көтәргә мөмкин түгел, ни өчен мөмкинлекләре чикләнгән балалар социаль иминет фондыннан кирәкле ярдәмне ала алмыйлар. Татарстанда коронавирустан тагын 2 үлем очрагы теркәлде. Берсе Чаллыда. 74 яшьлек шәһәрдәшебезне 2 яклы пневмония белән инфекцияләр хастаханәсенә озаталар. Хроник авырулары булу сәбәпле аның хәле начарлана. Шунда ул җан бирә. Икенче үлем очрагы Әлмәттә теркәлде. Анда 75 яшьлек ир-атның гомере өзелде. Аның да ковид аркасында 2 яклы үпкә ялкынсынуы булу ачыкланды. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 32 кешедә ковид-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусны яңа очраклары теркәлмәде. Соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 9 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7480 очрагы теркәлде. Аларны 6362 терелгән, 21 узган тәүлектә. Чаллыда машина төзүчеләр көнен билгеләп үттеләр. Бу безнең шәһәр өчен аеруча үзенчәлекле бәйрәм, чөнки Чаллының яңа тарихы Кама автогигантын төзү башында торучыларның батыр хезмәте һәм бүгенге көндә дә бу өлкәдә батырларча хезмәт куючылар белән бәйле. Бүген Аргана залы янында Татарстан предприятиеләренең машина төзелеше продукциясе күргәзмәсе оештырылган иде. Бәйрәм чарасында Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Сегодня в Татарстане работает более 3000 машиностроительных предприятий, на которых занято около 120 тысяч человек. Наша республика является передовым промышленным регионом, известным по всей России и за рубежом. Чаллыда идарәче компанияләре торак йортларның подъездларын дезинфекцияләүне яңадан башлый. Бу санитар-эпидемиологик хәл начар булу белән бәйле. Кайбер оешмалар район администрацияләреннән тиешле мөрәҗәгатьләр алды. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, Чаллыда битлек режимын үтәүне контрольдә тотуда көчәйтелде. Тукталышы бар, автобуслары юк. Чаллы ТВның кайнар элемтәсенә шундый шикаят белән 50-нче комплекста эшләүчеләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, Боровецкий чиркәү янындагы тукталыш эшләми диярлек. Анда кадәр килә торганы бердән-бер микроавтобуста бер тукталыштан соң үз маршрутын тәмамлый. Безнең төшерү төркеме бу проблеманы тикшерде. Мы вообще не можем добраться до вот крайнего 50-го комплекса. Это невозможно, это приходится пешком ходить. Элек биредә 10-нчы, 21-нче һәм 26-нчы номерлы маршрутлар йөри дип искә алды чаллылар. Хәзер исә аларны шәһәр белән берни дә бәйләми. Беренче маршрут 50-нче комплекска барып җитүче бердән-бер автобус, әмма ул да бер тукталыштан соң туктый. Здесь нет автобуса, чтобы он выехал в город. Да. Нет, здесь только идет до конечной. Конечная у нас вот на Усманова. Мы на десятки раньше могли сесть, например, и в город уехать. Да. Сейчас такого маршрута нет. Моннан тыш чаллылар беренче маршрут шоферларының Шулман проспектының охырына кадәр барып җитмәүне, соңгы тукталышларына алдан ук борылуына шахит булулары турында сөйләделәр. Доезжает, значит, где Горгаз, там Татарстан, и туда, если сюда нету желающих ехать, они не доезжают до сюда, то есть нарушают маршрут и едут туда. Все, а здесь вроде не люди. Телефон аша без пассажирлар ташу оешмасы генераль директоры Николай Тятюшкин белән элемтәгә кердек. Ул беренче маршрутта йөрүчеләрнең эшен контрольдә тотарга вәгъдә итте. Я сейчас позвоню начальнику колонны и пусть проконтролируют, чтобы они, когда окажутся на перекрестке Татарстана и Усманова, чтобы не заворачивал, чтобы не заманчиво им было сократить путь. А едут пусть понизу. Если такие факты есть, то мы устраним. Димәк, халык яшьлек проспекты ягына ничек тә барып җитә ала. Газ янына бер транспортта бармый. Я живу недалеко и мимо прохожу от остановки почти каждый день. И всегда стоят люди и ждут автобуса. Остановка есть, а автобусы не ходят, только вахты. Пассажирлар ташу оешмасы 10-нчы, 21-нче һәм 26-нчы маршрутларга хезмәт күрсәтми. Башкарма комитетта элек пассажирларны зур автобуслар ташыды дип аңлаттылар. Әмма агымдагы елның февралендә КамАЗ лизинг компаниясе алдында бурыч булу сәбәпле шәһәрдән транспортны алганнар.
Шуңа күрә хәзерге вакытта әлеге маршрутлардан автобуслар юк. В настоящее время ведется работа по привлечению потенциальных инвесторов на осуществление перевозки пассажиров большими автобусами по 6 городским маршрутам. С остановки 50-й комплекс возможно доехать до остановки улицы Шамиля Усманова и пересесть на автобусные маршруты, например, номер 1, 12, 22, 26, 43. Напомним, что согласно стандартам транспортного обслуживания допускается пересадка. Шулай итеп 50-нче комплекста яшәүчеләр проблемасы шәһәр зур автобуслар мәсьәләсен җайга салганда хәл ителәчәк. Искәртеп узабыз, Чаллы мэры Наил Мәгъдиев әлеге мәсьәлә ягындагы ай ярымда хәл ителәчәк дип ышандырды. Елена Кириллова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Инвалиды балалар социаль иминет фондынан кирәкле ярдәмне ала алмый. Безнең редакциягә шундый зор белән мөрәҗәгать иттеләр. Физик мөмкинлекләре шикле балаларның әтиәнләре белдергәнчә, кайберәүләр айлар буе, кемнәрдер хәтта еллар буена инвалид коляскалары, гигиена чаралары һәм башка күп төрле әйберләрне ала алмый. Проблеманы Лилия Гатина өйрәнде. Светлана һәм аның тормыш иптәше гадәти булмаган баланың опекуннары Михаилга 7 ай вакытында аңарга церебраль паралич авырында диагноз куела. Ул авырлык белән генә хәрәкәт итә һәм реабилитация арбасына мохтаҗ. Ләкин баланың опекуннары менә инде 3 елдан артык социаль иминет фондыннан кирәкле ярдәмне ала алмый. Они сказали, что в марте точно, уже после середины марта, Салахов сказал, что будут коляски. Потому что специально спросил неоднократно у него, он пообещал. Но так коляску мы не дождались. И вот мы нынче, опять я недавно опять им написала, они мне опять написали, что в 4 квартале будет возможно. А если не будет, а нам 18 будет, нам уже трудно потом будет получить такую коляску, которая нам нужна именно. Жуковлар гаиләсендә дә шундый ук проблема. Каринага 11 яшь, балада церебраль паралич авыруы. Кызның әнисе Айсыл Жукова сүзләренчә, коляскага ул июль айында гариза язган. Әлегә җавап һаманда юк. Прошло уже больше 60 дней, но коляску, естественно, мы не получили. Мне никак не осведомили, будет она, в какое время будет и как. И сейчас получается, что мы ждем с ужасом зиму, потому что зимой, в зимней одежде, мой ребенок просто не поместится в эту коляску, потому что она и маленькая. И вынуждены будем сидеть дома. Инвалид арбалары гигиена чаралары белән бер рәттән әтиәниләрне шулай ук кирәкле аяк киемнәре җитешмәү, санаторийга дәвалануга бару проблемалар да борчый. Безнең телекомпания социаль иминет фондына хат юллады. Рәсми җавап көтәбез. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Мир в кубиках ТЦ Омега. Более миллиона деталек. Приходи на выставку Лего. Бесплатный детский билет на сайте миркубиков.рф. 0+. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65. Выставка головных уборов из меха, фетра, валеной шерсти. Модели европейского качества на любой вкус по доступным ценам. Набережные Челны с 6 по 10 октября. Экспокама, проспект Автозаводский, 4А. Сезонная распродажа пряжи. 100 рублей за упаковку. Травка, шерсть, акрил. База Заречья, 9-й склад.